Бөтен нәрсә тизләнештә хәзер. Язу да шулай. Кыска язабыз бит инде хәзер. Гомумән язучының гына түгел, гомумән кешенең кадере бетте бит бу менә бу соңгы ике елда. Бик тиз үсеп китте бит гомер. Ә кайчан гына яшь булып йөри идек. Ул сизми дә каласың икән менә шундый. Хәзер вакыт та тиз уза бит дөньяда. Дөнья йөзендә гомумән вакыт үзе тиз тәгәри. Элеккеге кебек теге шәмле, атлы дөнья юк бит хәзер. Ул кан агышы, кан тибеше дә тизрәк ахыры кешеләрнең. Бөтен нәрсә тизләнештә хәзер. Язу да шулай. Кыска язабыз бит инде хәзер. Калын-калын романнар уку заманы үтеп китте. Каядыр. Димәк, кыска язарга кирәк хәзер романнарны. Үткән нәргә кайтып, анда үкенеп утырсаң, ул бик авыр булыр иде. Анда күп нәрсәне инде Шулай булган, шулай булырга тиеш булган дип карыйсың инде, шулай. Үкенеп утырып булмый. Ә инде бүгенге көндә теге язучының хәле дигәндә, гомумән язучының гына түгел, гомумән кешенең кадере бетте бит бу, менә бу соңгы ике елда. Космонавт дигән кеше дә юк хәзер, беркем дә кирәкми, беркем дә. Шул депутатлар гына хәзер халыкка танылып, шулар чыгыш ясап, шулар шау кузгатып йөриләр. Мәскәү депутатларын әйтәм, Жириновскийлар. Хәзер шулар заманы килде бит. Алар әллә ни майтармый да, но сүзгә чыга аларның энергиясе. Алар авторитет. Ә минем теге халык беләме дигәннән, мин халыкка үземне белгертергә тырышып йөрмәдем кайберәүләр кебек. Чыгышлар ясап, теге телевизорларда бик еш күренеп. Мин фотога төшкәндә дә артта гына басып тора идем. Электән үк. Алай Кичә син билгеле булырга муш, бүген юк. Ул шундый иде. Дан дигән әйбер бик вакытлы бит ул. Билгеле булу. Ә менә бу хәзер язучылар, шагыйрьләр кадерсез, чөнки хакимияткә теше үтми, дигән фикергә ничек карыйсыз? Татар зыялылары бит инде илдә барган вакыйгаларга бик шундый тамызып кына фикерен әйтәләр. Урыс язучылары да бит менә митингларда да катнашалар, сүзләрен дә әйтәләр, политзаключенныйларга карата язалар, үзләренең тәкъдимнәрен дә дип әйтәм, чыгарырга кушып нитеп. Ә менә нишләп менә татарда сүлпәнрәк? Язучылар, артист, җырчылар, галимнәр аерым ничектер бердәм фронт булып сүз әйтсәләр, яхшырак булыр иде кебек. Менә ул турыда да уйланганыгыз юкмы? Гомумән, бу әйбергә фикерегез ничек? Ни өчен татар шундый сүлпән? Заманында әйттеләр, мәйданнарга чыктылар, ачлыкта тордылар. Әйтелде, ләкин аның нәтиҗәсе бик юк. Нишләтәсең инде? Сез менә белүемчә китап язып көн күрәсез. Бүген татар язучысы китап язып кына тормыш алып бара аламы? Күпме акча кирәк гомумән бер айлык менә язучы өчен? Ипи белән су ашап кына торсак күп кирәкми инде. Бүгенге көндә әлбәттә язучыга яшәү җиңел түгел инде. Болай гонорарлар бик юк бит инде хәзер. Төрле грантлар бар инде. Бу электронный язуга, китапка күчү чорыдыр дип уйлыйм инде мин. Кәгазь бетсә, китаплар бетсә, менә шул СМС шигырьләр китәр инде теге вак СМС фикерләр китәр дип уйлыйм инде мин. Бернинди хискә бирелү ни булмаячак. Ну менә татар язучысы китап язып кына тормыш алып бара аламы соң бүген? Юктыр. Андый кеше бар микән соң? Менә мин үзем бик эшләгән булмады инде теге бик озак еллар эшләмәдем мин. Ну яши алдым ничектер, гади генә кеше булып. Кем бай булмады, әлбәттә. Гади кеше булып яшәп була инде. Бүген сезнең китапларны кем укый? Укучы белән аралашасызмы? Гомумән, китап укучы калдымы? Юк, мин күргәнем юк. Укучылар янына барганым юк. Мине чакырган кеше дә юк. Бик очрашканым юк, дөресен әйткән кирәк. Нишлиләр алар, кемнәр алар? Менә киләчәктә минем әсәрләрем укылмаячак, аларны укырлык татар телен белүче калмаячак, нәрсәгә иҗат иттем инде мин гомер буе дигән әйбер юкмы, уйлаганыгыз юкмы ул турыда? Кемгә кирәк инде бу дип уйланганыгыз юкмы? Уйлыйм. Һәм үземнең сөенеп тә куям, теге Гел томлыклар чыгарам дип, көне-төне язып, теге төтен чыкканчы язып кына утырып, беркая чыкмыйча әйтеп утырмаганмын икән әле, ягъни мин дә кешечә яшәп, бәйрәм иткәндә бәйрәм итеп, күңел ачып яшәгәнмен дип белеп куям менә. Чөнки йөзәр том чыгарган кешеләрнең 100 томы да кирәкми хәзер теге нидә. Европада инде йөзәр том чыгарган кешеләр бар, язучылар. Аларны укучы юк, дөресен әйткәндә. Сез күбрәк кем? Юмористмы, шагыйрьме, прозаикмы, рәссаммы, публицистмы? Кем сез күбрәк? Кайчан шуны эшлим, менә шул моментта шул жанрны. Шул жанр кешесе булам инде. Үзегезгә якынрак кайсысы соң күбрәк? Барсы да якын. Ә менә бу ялкау әдәбиятны шигырь баса дигән сүз, ул сезнең сүзме ул? Сез чынлап та шулай уйлыйсызмы? Әйе. Шигырь язу сезгә җиңел бирелгәнгә күрә шулай дип әйтәсезме? Шигырьне барыбер авыр итеп язып булмый бит инде. Барыбер төшә бит ул өскә. Менә мин бер ел бер шигырь дә язган юк хәзер һәм теләк тә юк ничек. Төшми, өстән төшми. Һавадан тәлгәше дә төшә бит ул. Ә прозаны утырып мәҗбүр итеп язарга кирәк. Ул караш. Мәҗбүр итеп язып буламы, Марсель абый, прозаны? Прозаны була инде. Шигырьне булмый, әлбәттә. Барыбер чыкмый ул, барыбер. Ә без менә үзебезнең дәүләт турында хәзер хыяллана алабызмы, татарлар? Әллә инде юкмы менә бүгенге сәяси вазгыятьтән чыгып карасак, инде шуны да исәпкә алсак? Дөнья күрсәтер әле нәрсә булыр. Аның юлдан ул кадәр үк алга сикермик. Үзе күрсәтә ул, Ходай Тәгалә бар бит. Азатлык турында уйлап була әле, әйме? Гел татарга каршы гына булмас әле дөнья.